Ассаламу алейкум, урмәтле сәрҗеләр. Бу UA TV студияда Украина хәбәрләре бүген мартның 29-ы Җума көне. Кремль идарәсе астындагы Акмесҗетнең Киев район мәхкәмәсе тентүләр вакытында якаланылган 23 кырым татарның майысының 15-не кадәр тәвкиф этте. Мәхкәмә отырышлары капалы тарзда үткәрелде. Ишгалчылар оларны Русиядә ясак ителгән Хизбут Тахрир дини тәшкилатында иштирак итүдә кабатлай. Мәхкәмә бинасыны Русия телекүсезлек хезмәте хадимләре сарып алды. Якаланганларга кул тутмак өчен келгәнләрдән дагылганларını талап итә вә мемори мәс'улияткә чекелүвнен куркытайды. Хатırlatam, мартның 27-сында ишгал ителгән Кырымда күтлеви тентүләр кечерелде. Нәтиҗәдә 20 кеше якаланылды вә да уч фаль мартның 28-сында Ростов-на-Дону шәһәрендә. Америка Берлешкен дәүләтләре дәүләт департаменты Русиядә ясак ителгән Хизбут Тахрир дини тәшкилатында иштирак итүдә кабатланып, майысның 15-не кадәр тәвкиф ителгән 23 кырым татарының вә канунсыз сурәттә опис ителгән эпосы украиннарның азат ителүен талап итә. Бу вакытта Америка Берлешкен дәүләтләре дәүләт департаментының ребер мовины Роберт Паладино белдерде. Кырымда ишгал хакимиятының керчекләштерелгән әрекетләрне тәкбих итәмез. Русия федераль телекүсезлек хезмәте хадимләре Кырым татарларының evләренә басып кирде, куранталарга каршы террор япты вә 20-дән зиядә кешене якалап тәкъиф итте, языла белдерүдә. Бүген эле бу вазияттан Бөек Британияда радсыздыр. Украинадагы Бөек Британия элчилеге Кырым ишгалының канунсызлыгын хатırlatты вә Кремльдән буна каршы чыкканларының тәкъиф ителүен вә акыллары бозылуын токтатмага талап итте. НАТО арби гемиләре Кара диңгезгә кирде. Туневын акшам НАТО мемлекетләренең уч арби гемисе Истанбул бугазыны кечте вә Кара диңгезгә чыкты. Бу НАТО 2-нче даими арби диңгез такымының гемиләре Канада Кырал арби диңгез куәтләре фрегаты, Торонто вә Испания арби диңгез куәтләре фрегаты. Санта-Мария буның иле Кара диңгез суларына Филименк арби диңгез куәтләренең эскадрон мина ташыйчысы да кирде. Хәбәр ителгәненә күрә, апрельнең барында Одессага барып етмек керек олган НАТО гемиләре Украина вә Гурҗистан диңгезчеләре иле бәрабәрлектә морской щит талимләрдә иштирак итәчәк. Аҗеле сүрәттә Павло Грибны азат этмек вә тәдәвиелемәгә башламак. Бакта үз Twitter сәйфәсендә Европада ишберлек вә телекүсезлек тәшкилатындагы Европа берлеге вәкиллеге язды. Баянатта Европа инсан хаклары мәхкәмәсе оны Украина кемләренә күстәрмәгә талап иткәне кебе буның кирәклеге хакында языла. Буның эле Европа берлеге чыгарылган хөкемдән радсыз алганын белдерә, сахта избатларга асасланып Ростов-на-Дону шәһәрендәге Шимали Кавказ бөлгесінің арби мәхкемәсе мартның 22-сында Павло Грибны 6 ел опиш җәзасына мәхкүм итте. Bundan соң Украина ачлык элан итте. Павло Гриб 2017 сенәсе августның 24-ндә Беларусь Җумһуриятының Гомелендә гаип булды. Туганларының белдергәненә күрә, анда о яшаган Киев шәһәрендә интернетта танышылган Сочили кызның күрешмәк өчен кетте. Русия хакимияты Павлоны террорчылыкта кабатлав тарафына күрә о Сочида яшаган Русияле Татьяна Йоршеваны патлайчы матди азырлап мектепте патлатмага кандырайды. Кырым сәкенләре сайлауларда иштирак итәчәк. Украина президенты сайлауларында иштирак итмәк өчен тахминен 4,5 биндән зиядә Кырым сәкене кыта Украинада кайд ителде. Бу вакытта Украина сайлаучылар дәүләт сиҗеле хәбәр итә, 1,5 бин Кырым сәкене Киевдә берәчәк. Ребермек өчен иң чок сайланылган бөлгеләр арасында Киев шәһәре вә Херсон вилаяты. Бу yerdə 535 вә 340 Кырым сәкене берәчәк. Илк сәфер дәүләт башы вазифасыннан намзәтләр сайлаулардан әвәл сайлав алды кампаниясына никадәр пара масраф эткәнләре хакында әсабатлар берде. Иң чок 415 миллион гривна яда 15 миллион доллардан зиядә президент Петро Порошенко масраф етте. Честный демократик әрекетінің фааллары Меркези сайлав комиссиясының сайтында ерләштерелгән мәгълүматны дәлил иттеләр.
Загалом кандидаты... Мартның 18-не малюма алған малюматқа көре, умен намзетлер 1 миллиард 3 миллион гривна енді масраф етті. Илкевеля бұл намзетлерінің өз парлары. Мисал оларақ Петро Порошенко өз жебінден 415 миллион гривна чықарды. Сергей Тарута 30 миллион гривна. Владимир Зеленский 11 миллион. Ең чоқ фондлар намзетлеріні тәклиф еткен саяси фырқалар параларынен толды. Енжілік шундай ки май сайына қадар. Фырқаларға кем пара бергенini біліп оламамыз. Америка Бірлешкен Девлетлерінде Бешістан ава yollarının uçak kazası mevzusunda Boeing şirketine karşı ilk dava açıldı. Filimenk vatandaşlarının arizasını Chicago mahkemesi bakacak. Addis Abeba'daki bir uçak kazasında elak olgan kişinin soyları bildiriyor ki kaza sebebi uçakның idare sistemasının bozukluğudur. Boeing şirketi ise bunun hakkında biliydi ama evvelden ne cemaatçılıkını ne ava şirketini ne de uçucularını haberdar etmedi. Ekspertlerinin fikrine göre bu dava şirketke karşı açılacak davalarının yekenesi değil. Şirket şimdilik tefsirler vermekten ret etti. Mart'ın 10'unda Beşistan hava yollarının Boeing 737 MAX 8 uçağı Afrika'da kazaga uğradı. Neticede 157 kişi helak oldu. Киев Рус транслитерациясы еране Украинже Киев, Торонтонын Лестер Пирсон адына авали маны Украина пайтақты адынын язылышыны тузетті. Доғру язылыш авали манын мәлюмат таблосында МД сайтында доғру қоланыла. Канада авали манына Израильнын Бен-Гурион адына авали манында қошылды. Оларда Киев еране Киев язы башлады. 2018 сенесі октябрь айында Украина тышқы ішлер назерлігі Correct.ua хэштег или жанлы компанияны башлады. Олар четел күтлеви хабер васталарына авиа ширкетлерге шеранын доғры язывыны Киевге дыныштырмеге Риджанин мураджат етті. Бұл вақыт içinde бір чоқ ширкет Украин пайтақтының адыны доғры язы башлады. Шу жемледен Лутон, Кыбрыз, Копенгаген, Будапешт, Гданск, Вильнюс, Бухарест, Истанбул авалиманлары. Қырым татар киносы күні бөле адлы тедбір Қырымда өткерілді. Анда Қырым татар режиссерларының ішлері тақдим етілді. Мұсафирлер үшін Идека Таман, Ахмет Эрнес Сархалил, Джемиль Альхауф, Рустем Муратов, Нариман Алиев вен Набат Гасанованың фильмлері көстерілді. Көстеруден сон мұнақашалар олды бұл Қырымда бөле бірінші Қырым татар кино тедбірі. Такие мероприятия необходимы. Более тедбірлер керекове бүгін бұл тедбір олғанандан қуанч дуям. Қырым татар киносы диққатқа мұқтач, хусусан шымды. То есть на самом деле, на мой взгляд... Менімже бүгінде кинематограф яшнес елімізге теклиф етіп олған универсаль бір көпірчіктір. Ве более жоларны туған тілені огренмеге желп ете білеміз. Чүнки огреніңіз демек асла файдасыз. Мартның 31-не кечер кежесі Украина яз вақытына кечежек. Ешғал етілген Қырымдан Луганск ве Донецк бөлгелерінден ғайры бұтын мемлекетті саат огуне қойылачақ. Яз вақытына дүнияның 70-тен зиеде мемлекетті кечежек. Истесна оларақ Русия, Беларусь Жемхуриеті ве Исландия қала. Авропа парламенті мебюслері 2021 сенесінден башлап, Авропа мемлекетлерінде бұның ләғу етілмесіне рейберділер. Вақыт денішкен сон Киев Токио арасында 7 саат фарқ олacak, Брюксель или 1 саат, Вашингтон или 7 саат, Сан-Франциско ненесе 9 саат. Үрметлі серджілер, бұл дақиқаға бұл сонки хаберіміз да дачоқ хаберлеріні сізлер UATV.ua сайтымызда оқи білесіңіз. UATV или олыңыз озыңызге мұқайт олыңыз, сақлықнен қалыңыз көрішкенде.